Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Халык санын алу, жан исәп мәсьәләләре шактый гына күп галимнәребезне һәм зыялыларыбызны кузгатты. Һәм алар үзләренең фикерләрен матбугатта һәм электрон мәгълүмат чаралары аша белдерәләр. Шул уңайдан студиябездә кунакта тарих фәннәре кандидаты, Казан Федераль университеты профессоры, төбәкче галим, Татарстанның атказанган укытучысы, Россия Федерациясының югары һөнәри белем бирүнең мактаулы хезмәткәре Иршат Гафаров. Хәерле көн, Иршат абый, исәмсез? Хәерле көн, исәмсез. Иршат абый, сез менә безнең бүгенге темабызны үзегез әйтеп үтсәгез иде. Нәрсә турында сөйләшәбез? Бу сезнең борчый торган тема дип саныйм. Менә үткән ел ахырында, декабрь аенда, 4 санда минем Звезда Поволжья газетасында Мишәрләр дигән мәкалә басылган иде. Шуның бер ике сан чыкканнан соң миңа хәбәр ишеттеләр. Иршат Әхмәтович, нишләп сез бу мәсьәләне күтәрәсез? Бу бит татарны мишәр белән татарны аерышу, аларны сугыштыру, бәрештирү түгелмесең? Мин алдан берне әйтмәдем. Вәтәмсез соңгы номерны күгез санны. Аннан соң без сезнең белән сөйләшербез. Аннан соң дөрестән дә алар миңа шалтыраттылар, әйттеләр. Сез дөрес икәнсез. Шулай да барыбер кызык, менә бу безнең халкыбызның бу этник төркеме, менә бу мишәрләр атамасы килеп чыгышы бик кызык бит әле. Мишәр дә мишәр дибез. Нәрсәне аңлатасың бу сүз? Мишәр, аны элеккеге карасаң язуларны төрлечә аңлаталар. Емештер урман кеше. Мәсәлән, Египетта да, Азәрбайҗанда мишә урманны аңлата, агач. Аннан соң әле Грециялардан килгән, элеккеге геродлардан килгән Акацир дигән атам бар. Агач ир. Менә шул. Ләкин менә мин зак еллар бу мәсьәләдә эшләдем, тикшердем, карадым һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Мишәр сүзе ул топонимикадан җирле урынны аңлата торган. Географик сүз. Мәсәлән, бездә бит хәзер Алатырчы, Тимәнче, Мишәр һәм шундый атамалар. Менә Карамзинның, Николай Михайлович Карамзинның, рус тарихчысы, Россия дәүләте турындагы китабында 890 елларда карта бар. Ул менә хәзер Пенза, Мордова тирәләрендә анда бар шундый урын, Мишера дип язылган. Мишера. Битендә кешеләр күченә башлар. Бер урыннан икенче урынга күренәләр. Син кайдан килдең? Мишера ягыннан. Димәк, син Мишерак. Мишерак. Син кайдан менә Темников шәһәре бар. Тимәннән килгән, син Тимән. Мәсәлән, Иске Чукалда, Чүпрәдә, Иске Чукалда Тимән килде, бабай зираты бар. Кайдан килде? Тимәннән килгән. Менә безнең кешеләр дигән бер галим Чүпрәдән шулай. Ул Италиядә яши, профессор. Аның әнисе Тимин көмбез дип әйтәләр икән. Татар да түгел, без нидә түгел, без Тимәнне. Алар шулай Мордовадан кичеп килгәннәр. Аның әтисе безнең Чүпрәдән. Менә шуңа күрә Мишерак дигән шуны аңлата. Әгәр карасак энциклопедияларны, анда да шулай ук. Мишерак дип атала. Шуңа күрә күп вакытлар килде ул безнең этник группа дип. Татарның этник группасы димәк. Инде кагаз мәгълүматларны өйрәнә башланасың, мин икенче нәтиҗәгә килдем. Бу этник түгел, бу катлам икән, Мишерак катламы. Мәсәлән, 1796 елдагы сословие безнең әйткән, русча әйткән сословие татарча катлам була инде ул. Менә анда язган 1796 елда дворяннарга, казакларга, мишәрләргә һәм башка катламнарга, сословиеларга шундый рөхсәт бирелә. Икенче урында язган 1736 елда баш күтәргән башкортларның җирләрен дворяннарга, офицерларга һәм мишәрләр катламына сатырга ярый дигән сүз. Икенче бер урында танылган. Мишәраклар, мишәрләр, мишәраки, алар яшьләр сида һәм бер нинди салымда түләмиләр. Салым бит синең татармы, син мишәрме, урысмы, чуваш булган өчен түгел. Син ничектер дәүләткә хезмәт итәсең, алар белән бергә эшлисең, шуңа карап бирелә ул. Икенчедән, менә халык җан исәп кагазына караганда, мин шундый нигә килдем. Мәсәлән, Пенза өлкәсе, ул ата Пенза губернасында 57 мең татар булган. Шулардан 981 кеше шәхси һәм нәселдән килгән дворян исемен йөрткәннәр. Морзалар. Юк, дворяннар алар дигән. Бездә морза, анда дворяннар. Дворян дип. Мин әле китапны тәрҗемә иткән иштер миңа нәшриятта кызлар Иршат абый. Дөресмесең, ул татарларда дворяннар булганмы? Мәтәмне язган бит. Акка карап язган. Шулай бит. Аннан соң бүтән китапларда карадык шулай.
Әйіндік алса Қазанна чағыштыр, мәсәлән, ул вакытта Казанда 654 меңнән артык кеше яшәгән Казан губернасында. Шулардан барда гиздәгән кенә дворян булган. Нәрсә өчен? Чөнки менә шул мишәрләр, алар хезмәт иткәннәр, алар хәрбиләр булганнар, хәрби. Ревизия документларын дигән вакытта язылган әйбер бар, ширүле татарлар дигәннәр. Ишәр димәгән бит. Ширүле татар, йомышлы татар. Менә мин алып килдем, менә күрәсез, менә кара булсагыз әгәр дә килсә. Менә 1811 елгы. Менә 1782 елгы җанисәп кагазы. Менә 1834. Буларда язылганнар служили татары. Мишәр дигән сүз юк. Юк. Менә бабаларым Салахетдин бабай 1670 елгы, Бикбулат бабай 1660 елгы, һәм аннан соң аларның балалары бөтенесе алар татар дип язылганнар. Инде 1858 елда аларны язганнар лашманнар дип. Лашман нәрсә беләсе? Ул Россия флоты өчен агач әзерләгән кешеләр. Менә шул лашманнар. Ни өчендер хәзер менә шушы кешеләрне мишәр дип аталар. Гәрчә без һәр вакытта да үзебезне татар дидек, татар дип санадык. Әйтәмеш, менә ул ничектер теге кабатланып булса да инде кемнәрдә ишеткән бар. Мин 1960 елда мәктәпне битергәч килдем Казанга аттестатлар алырга. Ул вакытта Мәгәр бүлегендә эшләдем мин. Шунда ул беренче тапкыр ничектер трамвайда барганда цих хәрефенә сүз үткәндем. Миңа мишәр дип шулай берничә хадым карап алдылар. Димәк, бу катлам. Хәзер аны инде кабул итәләр бөтенләрдә күренә башлады. Менә шул катлам дигәне то сословие. Аннары менә бу халыкның, дип әйтик инде, менә бу төркемнең килеп чыгуы да бит әле бер төрле генә түгел, бер төрле генә җавап та юк. Кемдер буртаслардан килеп чыккан, кемдер мадьярлар белән бәйли. Менә аның ниндидер бер ачык варианты бармы? Юк, монда бер генә әйтергә алай мөмкин түгел ул. Биредә минемчә татарда катнашкандыр, угры финнарда катнашкандыр, буртасларда катнашкандыр, кыпчакларда катнашкандыр, һәм болгарларда катнашкандыр, төрле милләттән. Без бу ничек була инде теге бер конгломерат була. Конгломерат була. Чөнки менә хәтта бит хәзер мишәр дип язылган кешеләрнең дә бөтен Россия буенчалар бик күп инде, моны соңра әйтәләр. Аларны карасаң, бөтенесен әйтәләр, мишәргә генә килгән дип булмый. Мишәяныки булмый. Менә 1897 елгы халык саналу вакытында Идел буе, Урал буенда, аннан соң Межгар якларында, Татарстанда 2,7 мең татар яшәгән. Авылларда бу, калаларда түгел. Мәсәлән, Самара өлкәсенең биринге халкы, иң биринге халкы ул мишәрләр булганнар. Алар үткән изнеңдә бу 1760 елларда анда булганнар алар куада бер 3000 артык кеше язылган булган. Алар хәзер калдылар 7 генә кеше дип язалар. Бер шулга Самара өлкәне. Мин аңа килеш алмыйм. Ул бит язылган шулай гына. Шул вакытлары әйтмиләр 41 мең хат ират һәм 42 мең хатын-кыз татар дип язылганнар дигән әйтмиләр. Алар әйтергәләр менә булар нәрсә биткәннәр, алар руслашып биткәннәр. Бу дөрес түгел. Әлбәттә. Менә ул мәсьәлә кисә хәзер Башкортстан нинә кирәк әле. Соңгы вакытларда бу турда тоже мәгълүмат шактый бу талчык була. 1920 елда Башкортстанда 120 саф мишәр авылы булган. Мин монда кертелмәй аларның ниләре вак поселоклар. Һәм тан 60 авыл булган анда мишәр, татар, башкорт, типтер катнаш яшәгәннәр. Авыллар зур булганнар. Кайсы авылларда 3,000-4,000 мең кеше яшәгән. Инде 1926 елга кадәр карыйбыз. Бөтен нидә Россиядә, СССРда язылганнар 240 меңгә мишәр. Алса ике тәбәттән бер саның Пензада булган 100 меңдә 600 кеше. Һәм 134 мең, 124 мең Башкортстанда булганнар. Мишәрләр. Калган Идел буенда да, Пензаларда да, Мәскәүдә дә, Нижгарда да, хәтта Татарстанда бер мишәрдә күрсәтелмәгән. Кай киткәннәр соң алар? Алар бит теге Ламаусның шундый законы бар. Бер дә юкка чыкмый. Формасын да үзгәртә, эштәгенә үзгәрә аның. Монда нәрсә дип әйтергә кирәк? Монда җиңеп чыга дөрестлек, тарихи дөрестлек. Менә бу йомышлы татарлар, мишәрләр үзләренең татар булган, үзенең милләтенең
içine kirip yazılganlar. Аңлый, düşüneyim. Asılın аңлый да. Менә шуңа күрә шулай булганнар. Нинди айырмасың, нәрсәдә айырма, Мишель вә татар арасында нинди айырма барсың? Бу бары тик телдә генә сөйләштә. Сөйләштә, диалект. Сөйләш диләрендә русча әйтсәк, диалект бу инде диалект. Мен аның кайбер мисалларын әйтәсем килә. Мәсәлән, иң аларның шундыйларның кешеләрнең берсе ул Мишель сөйләшендә ц хәрефе, ц авазы куллану, ç урында. Кайсыта миннән сырылар инде дигән Иршат абый или Иршат Ахмедович әйтеп күрсәтик әле Мишелчә бер нәрсә. Мин әйтәм инде мәсәлән, салгы белән печән сапкан вакытта саватаның бавы царт итеп өзелде. Менә шул сөйләшү. Аңлыйбыз бит. Аңлыйбыз. Ләкин инде монда кайсы бирләр чылаштырып, ç хәрефе кулланма Мишельләрдә. Аннан соң бара Теңиков сөйләше. Дифтур дигән менә ай, и Ике сузыкның яна шәкеле. Ике сузыкның яна шәкеле шул бар. Менә ул Мишель сөйләшендә юк. Мәсәлән, кайчан? Бәйрәм, барам. Өй түгел, үй. Үй. Менә шуларда караганнан соң инде әйтергә кирәк. Хәзер бара инде ник узак саклаган соң. Беренчедән менә бу сөйләш, чөнки татар безнең Мишель якларына татар радиосы бик соң килде. Менә мин үзем бала вакытта бездә әле радио юк иде. Аннан соң кора менә тәрәнгә килеп чыкты. Безгә артистлар да шулай ук. Телевидение бик соң килде, шуңа күрә сакланды. Хәзер киресенчә бара. Балалар теге шәһәрдә кайткач, артыгында уздыра башлар. Бездә кайсы белән әйтерсең чыкым диләр. Теге бик чыкылдап, хәтта Казан татарларында нитеп уздырып сөйләләр. Аннан соң тагын нәрсә. Менә кайсы бер сүзләр алар кулланыштан чыкканнар, әле бителдә юк. Ләкин алар сүзнең тамырында бар. Mesela ud degen söz. Менә безнең лампаяна ud. Ул ilk zamanlarda, ул даже 1880 елларда Казан татарларына ud ул үләнне аңлаткан. Үлән. Утлык дигән сүздә сакланган. Шунардан утлык, утауга барабыз. Бакчага барабыз, утауга. Чүп баскан, ут баскан, утарга барабыз. Аннан соң әйтик, шуңа күрә Булгар дәүләтендә аларны атаганнар табибчылар. Утчылар дип табибларны, врачларны. Чөнки алар үлән белән. Менә бу көннәрдә генә сезнең каналда булды бер табиб сөйләш жасады. Иң беренче дару ул сүзди, икенчесе үлән ди, аннан соң ди врач башкасы. Шуңа күрә. Яки мәсәлән әйтик, тәвәдигә сүз. Дия ул бит калган тәвә кеше. Кай әйтәсәң, тәвә кеше, зур кеше, тәвә кеше. Шул вакытта менә мәсәлән терекләрдә, ondan soң үзбәкләрдә, әзбәннәр һәм башка халыкларда тәвә һаман саклана. Менә без хәзер сезнең белән нәрсә эшлибез? Без сөйләшеп утырабыз. Нәрсәне сөйләйбез? Сүзне. Шулар без сөйләшмәбез, без сөйләшәбез дип әйтергә кирәк. Сүзләшүдән алган. Сүзләшү. Сүз. Менә төрекләрнең Великолепный век дигән киносында менә алар сөйләшәбез дип сөйләделәр тоже. Мин Төркиядә булган вакытта сораган мәтәм, нишләпсең менә анда сүзләр аңлашыла, диктор сөйләмәгән вакытта. Хәзер менә шулай. Ул элек безнең төрек һәм татар телләре бик якын булганнар. Хәзер безнең менә төрек телендә бик күп фарсы һәм гарәп алынмалары, чит телләр ала. Шуңа күрә безнең телебез үзгәрде. Нәкъ бездә дә шул. Безнең әнкәй сөйли иде, ярынгә дип, ярын төрекләрдә ул иртәгә дигән сүз. Иртәгә ярынгә. Бездә ярынгә киләсе елга дигән мәгънә. Ярынгә киләсе елга. Инде менә тарихка бераз гына кайтып, Кодекс Куманикс турында да сөйләшеп алыйк әле. Бу хезмәт бик кызыклы гына бит. Менә ул китап, аның дип атамасы Итальян Кыпчак сүзләре дип атала. Ул язылган 1300 елларда Ватиканда. Миссионерлар тарафынан церковь хәлләренә сәсен кер булган. Менә чөнки дала бит инде безнең Кыпчак даласы, ул Дунай ярларыннан Кавказ якларына, Урал тауларына кадәр сузылган. Шунда барып халык белән сөйләшәсен. Менә ул дин әһелләре, миссионерлар Кыпчак якларына барып тиз булганнар халыкны өйрәнергә. Аларны христиан ясарга. Шуның өчен менә шундагы сүзләрнең 1220 сүзнең шактый өлеше 80% батала якын безнең хәзер кулланышта бар. Һәм аларның күбесе Мишель сөйләшенә ашаган.
Менә бу турыда 1880 елларда Ратла дигән галим, түрколог ул, Санкт-Петербургта язып чыга китап махсус үзенең хезмәтен әйтә. Һәм була яза ул. Менә бу ди Куман сүзендәге сүзлектәге биргән мисаллар, алар нәк Идел буе бигрәк тә Мишәр сөйләшенә якын дип. Әгәр карасак без мәсәлән Ц харфын шул бер пыцак, анасын тыцкан, да ачкыч һәм башкалар бик күп алар ди. Кен атамалары, менә мин үземнең китабымда аны язган идем, аларны бүреләп. Кен турында, гаилә турында, йорт турында һәм башкалар. Менә әйтик, мәкалләрендә хәтта ди, менә урамда әйткәндә теге Уй, бугы, ул күрсәтә, яки анда ак ковын ята ул йомырка. Йомырка дигән менә бер нәрсә исенә төшерә мин. Менә хәзер безнең нидә диалектлардан кайсыта килешәбез. Мунча ташында да бер көннәрне карап алган идем. Безнең ди тавыклар ди күршегә кирип күкәй салалар ди. Мин ул күкәйне ди сатып алмакчыга ди. Бит ул, менә алсак без өч томлык бар бит татар телен аңлатма сүзлеге. Күкәй битенә икенче мәсьәлә ул. Аны ben монда әйтеп тор инде мин. Тавыклар кышкырт салган, ул йомырка булырга тиеш. Менә шул. Чөнки ул йомыры. Йомыры, шунардан да йомыры. Кызганга каршы менә ул Кодекс Куманикас язылган бездә чыкты инде хәзер ул Казакстанда бик әйбәт сыйфат белән чыккан күрәм юк. Мин ишеткәнә беләм, укып кына беләм. 50 мең татар яшәгән Румыниядә чыккан. Дөрес әйтергә кирәк, безнең оказывается Россиядә чыккан әле. Берничә еллар элек моннан Гарковец дигән Украин кешесе ул Казакстан галиме. Тираж беләс күпме? Искитмәле 350 дана. Бөтен Россиягә 350 дана чыккан. Әгәр дә ки анда ул рус әгәр Пушкин язган «Здесь Руссия пахнет» дигән булса, улар миллионнар белән чыккан булырды. Шул. Менә шул. Куманиковска 350 генә. Менә мин нәрсә әйтәсем килә, менә шуларны барысында әйткәнсең, шундый фикергә килдем мин. Минем белән бәхәсләшәләр, анысы әйтә алмыйм. Булгар дәүләтендә һәм Казан ханлыгында ике төрле сөйләш булган. Берсе әдәби бәйтигендә шулай бит. Аны галимнәр, язучылар, сәүдәгәрләр, искатлам кешеләр кулланган. Икенче өлеше булганнан җирле сөйләш, радикаль сөйләшкән. Ул нәк хәзерге Мишәр сөйләшен аңлата. Менә әйтик әле, сезнең Чирмешән районы, Нурлат, Чистай, Аксубай, Әлки районнары, аны безнең галимнәр сәдиләр. Ул ичке Булгар дәүләте диләр. Шулай булгач, әле шулардан калган авыллар барында. Димәк, тел үзгәрмәгән. Һәм бер нәрсәгә исем китә минем. Менә шу 700 ел үткән бит инде артык ул китап чыкканга. Шундагы сүзләр һаман безнеңчә яңгырый. Бездәгечә. Мин белмим. Бармы дөньяда тагын шундый тел шул 700 ел буенча сакланганын. Хәтта бит карагыз сез. Тукайның да кайсы бер сүзләрен аңламыйбыз. Бәрҗәләр әйтегәндәр китсәк бөтенләй аңлашылмый торган сүзләр бар. Моны рәхәтләп турып сөйләшеп була. Менә бер генә нәрсәгә эчем поша менә. Менә шул изге анабыз иконасы кайтты Ватиканнан. Ләкин аңа карана беренче иллек кулланган язылган китапның күчермәсен пока алу турында бер кадәр кулга төшердем. Күчермәсен алып кайтып, ул турда сүз булганы юк. Кызганычка каршы. Инде менә бер дә тик тормыйсыз бит инде, Ишат абый, һаман сез эзләнәсез, нәрсәдер язасыз. Менә Городище дигән бер яңа китап, без аны да күрсәтик әле, өстәлдә ятты да күрсәтмәделәр дип әйтерләр тамашачылар әйме. Нәрсә турында бу? Бу бик җиңүнең 71 елгына башланган. Городищеда ике авыл, берсе элек ике авылдалар, ике Городище, берсе яңа Чәке авылында татарлар. Менә андагы халык булган кешеләрнең батырлыкларын күрсәткән. Менә шунда Чүпрәле районына керә. Чүпрәле районына керә ул. Менә шул. Һәм шул исәптән хәзер инде нәрсә тагын китап турында чыккач, әйтәсем килә. Менә 13 февральдә Чүпрәледә булып үтте. Ржановский энциклопедия китапны тәкъдим итү. Менә ул 696 биттән тора, анда 3200 мәкалә, шуларның 2000 кешеләргә багышланган. Бер-ике генә сан әйтсәм, мәсәлән, Чүпрәледә бүгенге секендә табылган шәхесләр арасында 60-тан артык фән докторы, профессор, 130 фән кандидаты һәм доцентлар, 100 артык Татарстанның һәм атказанган хезмәткәрләре,
Ondan соң 60-тан артык Россия, анда 15 безнең социаль хезмәт герое һәм Советлар Союзы герое. Беренче Россиядә бер төз татарның беренче Россия герое. Ике тулы кавалер дан орденнарыклар, менә шулар. Аны сөйләп кенә аңлатып булмый шуңа күрә. Инде менә шуңа күрә, монда нәрсә әйтәсем килә безнең, анда ике милләт халкы безнең чуашлар һәм татарлар. 50%-тан артыгы татар һәм 45% ул чуашлар. Инде соңыннан нәрсә монда без сүз турында башладык, җанисәп турында. Менә хәзер җанисәпкә әзерлек бара. Инде әйттеләр, ниде президент очрашты менә бу оештыручылар белән сөйләшкән турында, бер генә без нәрсә белмәй калдык, безне нәрсә көтә. Нәрсә була? Чөнки үткән элеккеге ике переписне алсак, җанисәпне, берсендә анда татардан 20-гә, соңгысында 10-нчы елдагысында татарлар бүлергә теләделәр 100-гә, 100 төркемгә. Шул исәптән хәтта мишәрләрне дә мижер, нечкәр билгесе белән мижер нечкәсез, мишәр, мишари, мишари, просто мишәр генә. Бит безнең мишәрләр сүзе нечкәлек билгесез һәм күпчелек санда ләр белән языла. Шуңа булашын диндә шәкил чыга, татар грамматикасын белмәгән рус чиновниклары түрәләре үзләренчә безне телгә бүлергә теләр. Менә әле башлаган сүздән бер генә нәрсә әйтәм ки, Илдар әфәнде, гафу итегез. Менә татар теленең нигезендә урта диалект диләр инде. Ул Казан арты сөйләше. Минемчә монда мишәр сүзләре мишәр сөйләше шулай ята. Чөнки карагыз, галимнәр әйттеләр, менә татар әдәби телен язганда аның грамматикасын төздә зур роль уйнаган мишәр диалекты дип. Зур роль уйнаган. Ләкин телне белмәй торып, сүзләрне белмәй торып грамматик язып буламы? Булмый. Менә моның иң яхшы мисалы хәзерге вакытта бездә мәктәпләрдә татар телен өйрәтүне кертергә теләгән идек без. Ике сүз, ипелек тызлап белмәгән рус баласына без инде грамматик өйрәтәбез. Лата, ләтә, лыклык һәм шулай. Кирәкми иде, аны менә шулай гына өйрәтергә кирәк иде. Сөйләшү дәрәҗәсендә. Инде хәзер бу мәсьәлә булганда бер генә нәрсә килә. Миңа Юрий Спутчикның бер шундый сүзләре истә тора. Кешеләр уяу булыгыз. Менә бу перепис җанисәп вакытында безгә онытмаска кирәк. Без татар милләтеннән. Татар булып калык. Татар булып яшик. Шулай булганда гына безнең халкыбыз, телебез, динебез сакланыр. Менә сезнең фикергә куәт итеп, Түбән Новгород ягыннан чыккан күренекле шәхсебез, музыкант, Татарстанның халык артисты Рамил абый Курамшин фикерен өстизем. Ул да нәкъ сезнең сүзне әйтә. Мин үземнең мишәр икәнемне Казанга килгәч кенә белдем дигән иде ул. Монда зур хакыйкать бар. Чыннан да без кайда гына яшәсәк тә, мишәрләр алар инде татар угылы татармын дип гомер кичергән һәм үзенең идентификациясын шулай дип аңлаган. Без башка милләтне белмибез. Менә такташны әйтик. Мин бер мишәр улы. Хәсән Туфан әмин тел бераз мишәрчә дип яза. Ул бит шулай яза, үзе бит яза. Ләкин ул бит татарның бөек шагыйре булган татар. Шулай. Бик зур рәхмәт сезгә менә бу кызыклы фикерләр өчен. Шактый гына җанлы әңгәмә кырдык. Эшегездә уңышлар, яңа сөенечләр, яңа фәнни ачышлар юлдаш булсын. Сезгә дә рәхмәт. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунагы тарих фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты профессоры, төбәкче галим, Татарстанның атказанган укытучысы Иршат Әхмәт улы Гафаров булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.